Халык тагын капты кабалага. Җанкайларга тынга юк һаман. Ничә еллар ковид, инде сугыш, төзүләре ай-һай бик яман. Килде заман, алда авыр бер йөк, курку, өркү, ширләр бетә алмый. СМИ хәбәрләре барда яхшы диеп, без халыкны көндә алдалый. Каян яхшы булсын, шир басылса, кан кыйыштан халык кырыла. Илен, җирен ташлап еракларга, эшелонлап халык агыла. Карт кырулар нигез ташын саклап, ут эчендә торып калдылар. Үзен сатса да ул, илен сатмас, аяк өсте торып бастылар. Утлы бөҗралардан котылырга ярдәм сорый халык, зар елый. Туктатырга иде бу сугышны. Түрәләрсең, һаман ни уйлый? Ник табылмый уңай бер чарасы, килешүләр ник соң сузыла? Аямыйча кеше язмышларын дошман кулы алга сузыла. Килер бер көн, ил тантана итер, кызыл байрак балкыр күкләрдә. Авырлыклар белән килә җиңү, кайгы хәсрәт салып күпләргә. Ил ярасы төзәлер дә бәлки, йөрәк яралары төзәлмәс. Солдат вафат булса, газизләре авыр юалтуга төзәлмәс.